Анкарада сағат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 17 декабры шәршәмбе сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайша нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Русия-Украина сугышы белән бәйләнешле ахыргы һөҗүмнәрне хәтерләтеп, Кара диңгездәге сәүдә һәм тыныч корабларның максат итеп алынуының беркемгә дә файда китермәячәге мәсьәләсендә кисәтте. Ул Анкарада оештырылган 16-нчы илчеләр киңәшмәсендә чыгыш ясап, бу һөҗүмнәрнең Кара диңгездәге хәрәкәт иминлегенә янавын һәм ике якка да Русия һәм Украинага кисәтүләрен җиткерүен белдерде. Эрдоган Төркиянең кризис төбәкләренә гуманитар һәм дипломатик адымнарына тукталып, Анкараның барлык чикләүләргә карамастан Газзага 103 мең тоннадан артык ярдәм илтүен җиткерде. Газзада бик күп ана, хатын-кыз һәм бала әниләрен, әтиләрен, тормыш иптәшләрен эзли яисаларның язмышларын ачыкларлык хәбәр көтә, диде ул. Газза гражданлы саклану оешмасы коткару төркемнәренең бер өйнең җимерекләре астыннан бер гаиләгә караучы 30 фәләстинленең үле гәүдәсен чыгаруларын белдерде. Гомере өзелүчеләрнең 2023 елның 19 декабрендә Әл-Римал мәхәлләсенә ясалган Израиль һава һөҗүмендә үтерелгән Сәлим гаиләсе әгъзалары булуы ачыкланды. Вәкаләтлеләр бу һөҗүмдә якынча 60 туганның һәлак булуын фаразлый. Җимерелгән өй Израильнең Газза күләмендә хәрабәгә әверелдергән биналар астында калуы уйланылучы меңнәрчә фәләстинлене эзләү максатыннан гражданны саклану оешмасы башлаган эшчәнлекнең тәүге ноктасы иде. Коткаручылар эзләүнең бер экскаватор ярдәмендә шикләнгән җиһазлар белән дәвам итәчәген һәм җимерекләр астыннан гәүдәләрне чыгаруны туктатмаячакларын белдерде. Авропа парламенты әгъзасы Матиаш Немец БМО махсус хисапчысы Франческа Альбанезе белән Газзада вазифа башкарган табибларның 2026 елгы Нобель тынычлык бүләгенә кандидат гаризасын Норвегия Нобель комитетына кертүләрен җиткерде. 33 илдән якынча 300 вәкил яклаган тәкъдимдә чиктән тыш зур басым шартларында кеше хукуклары һәм кешелек принципларын яклаулары номинация сәбәбе итеп күрсәтелде. Немец Альбанезеның халыкара хукукка бәйлелеген һәм җимерелгән медицина аскырмасы белән дәвам итүче бәрелешләргә карамастан гомерләрне коткаручы Газзадагы табибларның кыюлыгын мактады. Израиль матбугатында урын алган хәбәрләргә караганда офицерлар һәм гаскәриләрнең китү турындагы гаризалары кискен артканнан соң илнең армиясе хезмәткәрләренең масса күләм вазифасын ташлауы ихтималы турында кисәтте. Матбугат йөзләрчә кешенең хезмәттән китү өчен мөрәҗәгать итүе турында яза. Хәзергә кадәр даими гаскәрләрдә хезмәт итүче офицерлар һәм сержантлардан үз вазифаларыннан азат итүне сорап якынча 500 гариза алынган дилә хәбәрдә. Хәлне критик ноктага җиткән хезмәткәрләре кризисы буларак бәялиләр. Армия даими гаскәрләрдә хезмәт итүче хәрбиләрдән гаризаларның артачагын фаразлый. Ак йорт АКШ илбашы Дональд Трампның сәяхәт чикләүләрен киңәйтеп 6 илнең, шул исәптә Сүриянең дә ватандашларына Америкага керүне тулысынча тыйды. Моңа Фәләстин идарәсе тарафыннан бирелгән сәяхәт документлары ияләре дә керә. Социаль медиа аша ачыкланган адым милли иминлек чарасы буларак тәкъдим ителде һәм Трампның миграция контрольләрен катгыйландыру буенча озак вакыттан бирле дәвам итүче сәясәтенең бер өлеше буларак күрсәтелде. Карар нигезендә Буркина Фасо, Мали, Нигер һәм Көньяк Судан да исемлеккә өстәлде. Тик программаның кайчан гамәлгә керәчәге белдерелмәде. АКШның 2 югары дәрәҗәле депутаты еллык саклану кануны Сенатта тавыш бирүне көткәндә Конгрессны Сүриягә карата Цезар санкцияләрен бетерергә чакырды. Сенатның Тышкы эшләр комитетындагы иң югары дәрәҗәле демократ сенаторы Джин Шахин һәм җөмһүриятче вәкил Джо Уилсон бу фикерләрне матбугат белән уртаклашты. Бу санкцияләр хәзер Әсәд режимыннан зыян күргән корбаннардан гыйбарәт илне җәзалый. Әгәр без юнәлешебезне үзгәртмәсәк, Сүрия чиккән газаплар һәм аның халкының авырлык белән ирешкән уңышлары бушка булачак дип яздылар. Алар кыска вакытлы ташламаларның төзекләндерү өчен кирәкле инвестицияләрне җәлеп итәргә җитмәвен дә әйтә. Көчсезләндерелүче санкцияләрне бетерү Сүриялеләргә без куйган күп санлы таләпләрне үтәү мөмкинлеген бирәчәк. Бу химик коралларны табу һәм юкка чыгару, канунсыз наркотик сәүдәсен туктату, террорчы оешманы юк итү һәм барлык ватандашларын тигез рәвештә саклау чаралары дип җиткерде АКШ канун чыгаручылары.
Авропа Берлеге лидерлары шул исәптән Украина дәүләт башлыгы Володимир Зеленский да Русияның Украинага түләргә тиешле сугыш компенсацияләрен бәяләү һәм карар белән ныгыту максатыннан халыкара комиссия төзелү мәсьәләсендә килеште. 35 дәүләт яклаган бу корылыш хәзерге вакытта 80 меңнән артык таләп кертелгән зарар теркәү дәфтәре нигезендә оештырылачак. Бу соңгы хәбәрләр иде. Гасырлар элек Истанбул урамнарында бер ир кеше кычкырып йөрийде. Рахат-и җан, сихатул әбдан. Җан өчен тынычлык, тән өчен сәламәтлек. Капитан Кук Тын океаны сәяхәтенә 18 килограмм салеп запасы белән чыкты. Ул Лондон урамнарында сатылды. Орхидея тамырларына ясалган, борынгы Римнан бүгенге көнгә хәтле барып җиткән шушы тылсымлы ичемлекнең тарихы сезне кызыксындырамы? Салеп Госманлыдан бүгенге көнгә кадәрге кыш әкияте. Башлыйбыз. Исәмсез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезне Басур бугазының салкын кыш көненә, томанлы тәрәзәләр артына һәм гасырлар буена барып тотышкан тәм ләззәт сәяхәтенә алып барабыз. Минем бала чагымда кышын паромга утырганда башымны бер генә сорау биләп ала иде. Паром чайкалып торганда, шәйдән күтәрелгән пар һаваны тутырганда, мин тигезлегемне югалту рискына карамастан, ныклы адымнар белән ризык буфетына барып, долкынланып, салеп бармы дип сорар идем. Акчар лакларга семет кисәкләрен ыргыту җәйге ләззәт ул. Әмма томанны, юеш, бәлки дә кар белән тулы бугаз манзарасын җылы тәрәзәдән караган чакта эчелгән кайнар салеп, кышның онытылмаслык ләззәте шушы була инде. Тарих кайвакыт гасырлар, хәтта 1000 еллар белән үлчәнгән Истанбулда, Анадолу җирләрендә үстерелгән орхидеяларның тамырыннан ваклап ясалган шушы кайнар, татлы, сөтле Госманны ичемлегенең тарихы борынгы Рим җырларына кадәр барып тоташа. Ул чакларда Сатирион һәм Приапискус дип аталган. Хәзер күзләрегезне йомыгыз һәм үзегезне гасырлар әвәлгесендә Әмин өненең тар, ташлы урамнарыннан баругызны күз алдына китерегез. Ике якта да агачтан эшләнгән Госманны утарлары һәм бер ир кеше көйләп кычкыра. Рахат-и җан, сихатул әбдан, талиме нифаис. Бу сүзләрнең мәгънәсе шушы рәвешле: җан өчен юаныч, тән өчен сәламәтлек, ләззәтле тәҗрибә. Гасырлар элек килгән тылсым кебек. Фридрих Унгер 1838 елда шушы салеп сатучыларын бөтен нечкәлекләре белән сүрәтләгән. Алар таң атуга ук пәйда булалар иде, чөнки түбән катлам кешеләре бу ичемлекне еш кына иртәнге ашта эчә иде. Салепне кайнар тоту өчен алар ике төпле калай чүлмәктә күмерләр йөртәләр иде. Алар билләрдә киң күн билбау һәм тар ярым ай формасындагы агач савыт кияләр. Анда алар касәләр һәм имбир порошогы салынган банка салалар.
Урам сатучылары Госманны мәдәниятенең мөһим өлеше иде. Хәтта Госманны падишаһлары качагында кыяфәтен алмаштырып базарга бара, алардан сатып ала һәм гаделлек бармы, юкмы икәнлеген тикшерәләр иде. Бәяләрен гаделсез рәвештә арттыручы, эшләнмәсен ким итеп үлчәп бирүче яки башка кагыйдә бозучы җаваплылыкка тартыла иде. Мәшһүр Госманны сәяхәтчесе Әүлия Чәләбинең 1638 елдагы язмаларына күрә, бары тик Истанбулда гына да хәтта 200 күчмә салеп сатучысы булган. Ләкин аның популярлыгы Госманны шекләреннән еракка да таралган була. Капитан Джеймс Кук 1768 елдагы Тын океаны сәяхәтенә чыгар алдыннан көймәсенә нәкъ 18 килограмм салеп порошогын йөкләп куя. Зәңгеләне давылауда нәтиҗәле булуын уйлый. Инглизләр салоп яисә салуп дип атыйлар иде бу ичемлекне. 17 һәм 18 гасырларда Лондон урамнарында сатыла иде. Фақат 19 гасырда кахваның килүе белән аның популярлыгы кимеде. Салеп нигә бу кадәр яратыла иде соң? Ул тынычландыручы гына түгел, сәламәтлек өчен дә файдалы була. Көнбатышта Авиценна дип беленгән 11 гасырның танылган ислам философы һәм табибы Ибн Сина Тибның кануны, ягъни медицина законы исемле китабында салепның иммунитетны ныгытучы, аппетитны арттыручы булуын, хәтта йөрәк авыруларын дәвалауда нәтиҗәле булуын язган иде. Бу әсәр Урта гасырдагы Европада Ренессанс яңарыш чорына кадәр тиб медицина уку йортларында тиб дәреслек буларак укытылган. Кызыклы факт. 1931 елда Төркиядәге орта мәктәп һәм лицей укучыларына сәламәтлек өчен 2 грамм салеп бирелүе хөкүмәт тарафыннан мәҗбүри ителгән иде. 1970 елларга кадәр салеп даруханәләрдә дә сатылырга дәвам итте. Салеп тәм-томларда, шулай ук тозлы ризыкларда һәм аш-су бүлмәсеннән тыш урыннарда кулланыла. Бүгенге көндә салеп каймаклы тоңдырманың төп ингредиенты. Ул тоңдырмага үзенчәлекле излеклелек бирә, тоңдыру вакытын узайта һәм каймаклы тәм бирә. Ул хәтта 16 гасырдан калган күгәрчен пешү рецептында да кулланылган. Ризыклардан тыш исә әйбрү сәнгатендә бәйләүче матдә буларак кулланыла. Салеп урам ичемлегенә түгел иде. Ул еш кына өйдәге кунаклар өчен дә әзерләнә иде. Кичләрен көтелмәгән кунак килсә, җигенчә ризыклар, яңа җиләк-җимеш һәм шекләүләр белән бергә бирелгән. Османда императорлыгында бу ичемлек шулай ук күзләрне һәм авызны сөендерер өчен салеплек дип аталган бизәкле фарфор, көмеш һәм бакыр касәләр ясауга илһамландырган. Һәрберсе уеп ясалган детальләр һәм нәфис осталык белән тулы. Зәгъфран кебек кыйммәт булса да, бу Госманны тәм-томын әзерләү өчен бик аз күләмдә генә чын салеп кирәк. Әгәр дә сезнең бүген чын, хакыйкый салеп табасыгыз килсә, үләннәр белгеченә яки Мысыр сәүдә үзәгендә тәмләткеч кибетләренә барыгыз. Ләкин сак булыгыз, чын, хакыйкый салеп теләвегезне әйтегез. Базарларда сатылган ясалма тәмләткечле кукуруз крахмалы катнашмалары сезгә чын салеп тәҗрибәсен бирә алмый. Бүгенге көндә көйле салеп сатучыларның шәһри кычкырулары булмаса да, Истанбулның тыгыз урамнарында күчмә сатучылар әле дә бу ичемлекне сата. Салеп әле һаман Төркия күләмендә кыш фасылының яратылган гырыф-гадәте. Кафеда отырсагыз да, паромда Босфор аша үтсәгез дә, шәһәрнең моңсу күк йөзеннән ләззәтләнегез. Октябрь ахырыннан мартка хәтле салеп кәйфен яши аласыз.
İde solepni nechik yosarga bulasın? Bu bik godi. 400 ml tolu moylu süt, 3 gram şın solep poрошогы hem 3 şey qoşığı şeker alığız. Salqın sütni solep poрошогын hem şeker qımın kastrülde yaxşılap bulğatığız. Ortaşa sürünki utqa qoyığız hem doimi bulğatıp durığız. Qaynap шыға башлағанчы һәм консистенциясы сыйык пудингка ошағанчы пешерегез. Шынаякларга салыгыз һәм өстенә вакланган дарчин яки имбир яисә икесен дә сибегез. Лекеге кебек шекер урынына бал яки пекмәс дошап кулланырга мөмкин. Теләсәгез, роза суын да өстәргә мөмкин. Тәмле булсын. Ногайча нәсихәтләр. Ayağılı tınılavşılarımız bu yuma savap tolu 3 aylar baresinde haberlasamız. Aldığımızdaki günlerde Allah üçün etkenimiz, iyilikler tağatlarga, er birevine mınlagan savaplardan berliyegi, yükön ahiret pazarı 3 aylar keliyatır. Köp mübarek, köp savaplı, tagat vakti 3 aylardan birincisi Recep bolgan. İkinci ay Şaban ayı, üçüncüsü mübarek Ramazan ayı bolgan. Bizge sosu 3 aylar ahiretti kazanıuga bir ükön madar bolgan. Nege dese su aylardan er günü em er vakti savlay savaplan tolgan. Em Allah'ka yoklukka köp hayırlı sebep bolgan. Kaysı ibadet bolsa baska vakit her zaman Allah bergen 10 savap. Tek şerefli ay Recep'te savaplar yüzde ozgan. Ullu Şaban ayında soga kuday savabı 300'den artık bolgan. Mübarek Ramazan'da karşılıklar savaplar mıngaşa yetip bargan. Yuma keşelerinde hem mınlaganga kötörülgen. Kadir keşesinde bolsa 30 mınlarga şıkkan. Ene sonday paydalarman kazanuvu sanavsız bereketli 3 aylar gayrat kılgan er kimge ahiretti kazandırgan. İmanı berk mümin su aylarda ibadet em tagatban toltursa, em Allah'ın yaratkanı makruklardı oylasa, sosunlardan saniyatını, güzelliğün eslese, em özüne bergeni nimetlerini ansa, her bir mümin Müslüman 83 yıl ömürdü, nav 3 ayda kazangan. Kur'an'ın her bir harfi okunganda savabı baska vakit 10 bolgan. 3 aylarga barganda yüzler, mыңlarda ozgan. Misal bolsa Bismillah'tın 19 harfi bolgan. Kay zaman sonu açsak 190 savap bolgan. Recep'te 1900, Şaban'da 5000'de ötken. Eğer Ramazan'da açsak en az 190.000 bolgan. Ziyadası 3 aylarda sıylı keşeler bolgan. Recep'tin ilk yuması mübarek Ragayip bolgan. 27 Recep'te Miraç keşesi var.
ol keşelerde tagat kılgan bari mümin ademge mınlagan savap yazılgan. Şaban ayı 15'te berat keşesi bolgan. Savlay sana işinde kuday bizge so keşedi ullu şekirde kılgan. Basımızga keliyekler, savlay berliyekler, neler bolsa ol keşede kuday betten yazılgan. İyigilikten neler etsek, er bir yaxşı kulluktan, em Kur'an'dın bir harfinin, berat keşesinde savabı 20 minga kötörülgen. Ramazanga yetkende 27. keşe Kadir gecesinde em, er bir iyigilik savab 30 minga şem bargan. Nav sebepten 3 aylarda tağı sıylı keşelerde bazı 50 bazı 80 senede kazanılgan eske sıymaz savaplardı Hak Teala kullarına bir keşede bağışlagan. So mübarek keşelerde köbünçe Kur'an okunsa, em yürekten keşirüler tilense hak kudaydan, em aytılsa bir yaktan peygamberga salat selam, savaplarga şet bolmagan. Ziyadası tağı var. Subhanallah dese insan, elhamdülillah barabar, Allahu Ekber em kosulsa, er daim em aytılsa la ilahe illallah, bir yaktan em bismillah, er bir evine aytkanda, savlay beri Kur'an'dı, okuganday savap bolgan. Em beri makluklardan, yanvarlardan ösümlükke, zerrelerden yıldızlarga, meleklerden evliyaga, em beri peygamberden kimler bolsa, neler bolsa, ibadet em tagatları, zikirleri, savapları, kayerlerge ozgan bolsa, Kudayımız Hak Teala sankim bizler etkendey defterimizge yazgan. Allah bizlerge bergen 3 aylar em keşelerde ahır yetmez karşılık ban neşe niyaz savaplar. Ömürlerimiz boyunca son mübarek aylarda em sıylı keşelerde razılığı kulluktu bizge nasip etsin de yalvaramız Allah'a. Sağlık bankalınız. Noğayça nasihatler. Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşurulары ahırına yakınlaştı. Әлегә без siz bilan sog'lashamiz. Kelesi uchrashuvga qadar isen sog' bo'lingыз.